Хәзер умартачылар өчен кызу урак өсте. Бал айырту вакыты җитте. Бу инде ел буена умартачы башкарган эшләрнең нәтиҗәсе дигән сүз. Шәһәрдәшебез Фатих ага Фәсхетдинов өчен ул нәселдән килгән кәсеп. Әтисе Мустафа гомер буенча умартачылык белән шөгыльләнгән. Фатих аганың умартачылык стажы 40 еллап. Үземне белә башлаганнан бирле умартачылык белән шөгыльләнәм ди Фатих ага. Без умарталар чагуына шикләнеп торганда, җитез генә төтен кудыргычын кулына тотып умарта ояларын барларга кереште ул. Умарта кортлары да вакытсыз борчыганга бугай тынычсызлана да башлады. Әмма шунсыз булмый. Умартачылар өчен кызу урак өсте җитте. Кортлар тырышып җыйган балны аертасы бар. Әнә ничек итеп кәрәзнең күзәнәген бал белән тутырганнар һәм аны каплап куйганнар бит алар. Бик зак саклан өчен шуны умарталар пешетләп куялар аны. Bu 100 yıl tursa da bir nişkemi. Ben şimdi bir kadar soğuk turuşun, ayrı turuşun, mesela bir şeyden kişi var gerek. Nezik ki ne. Mesela suyunda en kaçtığını, vışı kaçtığını balınarda. Mesela istek suyda. Ne olan şey var abız. Fatih abiden biz de bal ayırtу sirlerine tüşindik. En evvel pişakны bik нык koynar suda tutası. Hem mene şuşu ramalardagı Kerezni, менә шушылай бик мотор итеп акрын гына алу өчен әлбәттә осталык кирәк. Һәм әйтергә кирәк, менә шушыннан соң инде акрын гына менә бу катлауны алгачтан соң әлбәттә куллар бик каты калтырый. Моның өчен инде еллар буена тәҗрибә кирәк. Шулай Фатих ага. Бал кортлары турында Фатих ага сәгатьләр буена яратып сөйли ала. Әтисе Мустафа агадан өйрәнеп калган һөнәре ул аның. Бүген аның бакчасында 17 умарта оясы бар. Барлык умарта ояларын да Фатих ага үз куллары белән ясый. Үзе килеп ялашты. Бер күч рой дип инде. Менә шуны әйтәм тотып алды да, бу булгандыр 59 еллар. Менә шуны әйтәм тотынды инде. Ondan sonra yatayım 60 yılda bir geç abim tutundu. Abim Layışoğlu'na varıp okup kayıttı. Şimdi abim kolhozda da işledi. Umartalıkta beni de öğretip kaldırdı. Bizim de kitaplar alıp okup öğrendi beni köbüttü. Jurnallarga da yazıldım. Ben şu ayıtı bekirden tecrübe toplap öğrendim. Bir kısık şekil bu. Başka hayvanlarga koruma hazırlığa gerek olsa kış boyuna bularga bir narsa hazırlığa gerekmey. Bular üzerine azık tapar. Yani bizge de bir umartadan 30-40-50 kilogram bal alırga bu, tavuş bal bu. Умарта шәрәхәт тә кебек, бу эшнең мәшәкатьле булуын Фатих ага үзе генә белә. Ләкин бал корты асрауны ихлас күңелдән яратып башкара ул. Умарталар пөхтәлекне, тәртипне ярата торган нәзбирек бижәк. Борынгыдан бар авырудан да дәва дип саналган бал антибактериал, бактерицид, ялкынсуны һәм аллергияне, пешкән җирләрне, яраларны дәвалый торган сыйфатларга ия. Менә бу чәчәк бал инде бу. Bütün türlü çeşitlerden çıkan var. Birine türlü, tegimde küp türlü. Hazır bine sınıf vakılarda sokur çekkendi biz şenişke, zaten daha diğer kalıkta bine sular bağlı. Başka çeşitlerinin bardı, bütün yılması var. Buna tonne yatalar. Big zor faydası, bütün avrulardan bu Hipokrat etip kaldırgan bu turda, bu Galisina etip kaldırgan. Onu profesörler etemine eşe bölükçe Шпрес диләр. Менә умарта турында. Кечкенә бал кортының зур серләре турында Фатих агадан да тәфсилләп сөйләүче булмастыр. Тормыш иптәше Чәчәк ханым исә бал кортының файдасын дин тәгълиматына нигезләнеп аңлата. Умарта Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә дә бар, сүрәсе бар аның. Умарта 40 сүрәсе дигән бар анда. Бик шифалы 70 төрле ширгә диләр Аллаһ Тәгалә белүче. Бөтен җирдән минем ашказаным авырдай, әлхәмдулилlah, ашказаннарына да нәрсәдән дә бөтен җирдән файдасы бар. Бал аертканнан соң Фатих ага бөтен оныкларын бал белән сыйларга ярата. Алары да зур әтиләренең яңа бал аертканын көтеп кенә тора. Әлбәттә инде балны башлап балчы авыз итә. Бабайның балы тәмле була. Һәр көнне бабай безне тәмле бал белән сыйлый. Балны сайлауда тәҗрибәң булмаса, сатып алганда алдануың да бар. Фатих ага безне чын балны ясалмасыннан аерырга өйрәтте. Менә балның яхшылыгын белер өчен менә күтәрә барам мин аны менә күтәрәм изелми, бер дә изелми. Әгәр чын бал булмаса булай булмый, изелә ул сразу.
Менә җеп кергәнсек кенә ничек алып тора ул. Резина бердә, резина кебек. Умарта кортлары асрауны шифалы керем чыганагы дип әйтеп булыр иде. Бер яктан аннан килгән табыш гаилә бюджетын тулыландырса, икенче яктан кешенең сәламәтлеге өчен файдалы. Фатих ага һәм Чәчәк апа Фәсхетдиновлар әйтүенчә, умартачылык белән шөгыльләнү күңелгә сихәт бирә икән.